Шараны İçtimai Совет рейсы Рушат Султанов отчет чыгышы белән ачып җибәрде. Ул İçtimai Советының 2022 елдагы эшчәнлегенә нәтиҗәләр ясады. 2023 елга планнар белән таныштырды, тәкъдимнәр кабул итте. Район тормышында тутырыклыкка, рухи бергәлеккә, дуслыкка хезмәт итү, районда яшәүче һәр милләтнең үз аңын үстерү, милли мәдәниятне, гореф-гадәтләрне буыннан-буынга тапшыру өчен әһәмиятле юнәлешләрдә бар. Районның İçtimai Советы, Татарстан Халыклар Ассамблеясы муниципаль райондагы вәкиллеге дә үз алдына югарыда аталган максатларны куеп эшли. Җыелышта ассамблея вәкилләре дә катнашты. Вәкиллек җирлегебездә яшәүчеләрнең милләт буларак сакланып калуына, милләт-ара татулыкны тагын да ныгытуга юнәлдерелгән эш алып бара. Алар узган ел үз өлкәләрендә башкарылган эшләр турында, яңа проектлар хакында сөйләде. Безнең төп вазифаларның берсе ул үсеп килүче яшь буын турында кайгырту. Без ветераннар бу юнәлештә шактый эш башкарабыз. Эшчәнлек бу мәсьәләдә юк түгел. Үткәрелгән һәр чарада без иң беренче чиратта рухи, әхлакый һәм гражданлык патриотизмы тәрбияләүгә аеруча игътибар итәбез. Гореф-гадәтләр һәм милли мәдәниятләр ел кысаларында чараның икенче өлеше районыбызның милләтләре әзерләгән музыкаль чыгышлары белән үрелеп барды. Хәзерге вакытта без яңа Карамалы халкы әзерләгән мич котлау йоласыннан бер өлеш карыйбыз. Моңлы җыр биюләрдән тыш һәр милләт вәкилләре үзләренә хас йолаларны сәхнәләштереп күрсәтте. Тамашачылар чараның бу өлешен аеруча кызыксыну белән карады. Район башлыгы Альберт Хужин вәкиллекнең милләт-ара мөнәсәбәтләрен популярлаштыру буенча İçtimai Советның уңышлы хезмәт куюын билгеләде. Халыклар Ассамблеясының активист вәкилләренә район җитәкчелегенең рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Рамиля Сәламова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.